Qozan Kremlində Respublikaның örnək гаиләләрен тәбрикләделәр. Рөстәм Миңнеханов хатыны белән күп балалы гаиләләрне кабул итте. Бүләкләр тапшырды. Тантанадан репортаж. Укучылар электр энергиясенә багышланган лаборатор дәресләрне көтеп ала. Тәҗрибә ясаганда күзләре электр уты кебек янып тора. Шамил Таҗетдинов 33 ел физикадан укыта. Күрше кабинетта хатыны балаларга туган телдән укыта. Милли тарихны, традицияләрне танып белергә өйрәтә. Укучылар арасында үзенең улы Данияр да бар. Һәр нәрсәгә иҗады якын килә. Мин менә 32 ел буе мәктәптә татар теле һәм әдәбияты дәресләре алып бардым. Һәм укытуның беренче көннәреннән үк диярлек үзебезнең якташларыбыз, бигрәк тә якташ язучыларыбыз белән кызыксындым. Аларның иҗатын ныклап өйрәндем, анализладым һәм инде матбугатта бастырдым. Туган як тарихын өйрәнеп, бөтен республика биографиясын яңарталар. Бүген иҗади пар Казан Кремленең мактаулы кунаклары арасында. Татарстан президенты хатыны белән бергәләп республиканың үрнәк гаиләләрен тәбрикли. Кадерле дуслар, сезгә саулык, сәламәтлек, имин тормыш телим. Гаилә учагыгыз бер кашанда сүнмәсен. Рөстәм Миңнеханов күп балалы аналарга ана даны медален, 15 балалы гаиләгә ата-ана даны орденын тапшырды. Фанис Мөхәммәтов, Регина Сафиуллина, Ленар Хәбибуллин, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.